Көзілі күңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Кеше яши уйларында, эше, шәхси тормышы, булмышы, тынгысыз тормышта гомер сүрәбез, хөрмәтле туганнар. Туктап үзебез турында уйланып алырга да вакыт җитми, форсат тими. Ләкин кайчакта барысында бер юл астын өскә китереп, ниндидер бер моңлы җыр ишетәсең. Тукталышта булып каласың. Үткән кичергәннәреңне күңел буйлап йөгертеп аласың. Әнә шунда инде җырның сихри, илаһи көче. Кешенең уй-тойгыларын үзенә җырың аша яңгыратып кабаттан ишеттерә белү үзе бер зур бәхет дип саный бүгенге студиябыз кунагы. Башкортстанның, Татарстанның атказанган артисты, Шайхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, Алтын битлек театраль фестивале лауреаты, яраткан моңлы җырчыбыз Илһам Валиев. Аңлаугызча, туган тел дулкыннарына килгән сез эфирда күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Мин аның авторы Зифа Нагаева сезне кайнар сәламлыймын. Сиңа да сәлам юлладык, Илһам. Иң беренче сиңа әлбәттә шундый сорауны бирәсем килә. Шундый матур якта үскән егетсең, чакмагыш дисәң инде безнең Илфат Агасмаковлар, Тәлгать ага Шариповлар, Фәүдәт Гыйлаҗев моңлы, хәтта Зөлфия Шакирова җырлап үскән яклар дип, һәм бүгенгесе көнне инде чакмагыш дигәндә сәләтлеләрне барлаганда без Илһам Валиев дип тәгърурлык белән өстәп куярга өйрәнгәнбез. Һәм беренчеләй шул кадәрле матур моңлы тавыш белән генә туып калмагансың бит әле, шуны кайдан тоемлап, сиземләп Илһам дип исем биргәннәр әтиеңә? Бу инде минем әтинең сәнгатькә шул хәтле башы белән чумган кеше, ул үзе инде авыл хуҗалыгында эшләсә дә, авылда яшәсә дә, шушы чын сәнгатьне ярата белү һәм инде ул Илһам абыйның чын фанаты булу белән дә бәйле. Чөнки инде менә ул студент чакларында да сөйли торган иде. Илһам абый Шакиров инде Уфага концертларга килсә, кайсы мәдәният двориста, кайсы двориста концерты бар, шунда керергә тырышадыр. Анда инде безнең танышлар, белешләр дә бар иде. Утырырга урын булмаса, берәр шунда пишмакта басып баса да карый торган идек дип. Шул өчен шушы Илһам абыйның иҗатына, аның тавышына гашыйк булган кеше инде ул минем әтием. Һәм инде ул 75-нче елны Илһам абый инде безнең күрше авылына, ул Бишкурай авылында, анда безнең Күәш елгасы аша гына, шагасының 4-5 чакрым булса кирәк. Менә 75-нче елны инде Илһам абый үзенең Идел ансамбле гөрләп торган, менә шушы группасы ансамбле белән шушы Илеш районының Бишкурай авылына концерт белән килгән. Һәм инде алар җәй аенда инде грузовой машинага утырып, арбасына төялеп, менә Фәүдәт абый Гыйлаҗевны әйтеп үтте. Алар бергәләшеп шушы күрше авылга чыгып киткәннәр Илһам абыйның концертын карарга. Ул вакытта инде минем әнием инде менә бүген иртәгә мин туарга торган атналар булган инде. Менә инде ул аны сөйләсәң узак вакыт булыр иде. Шушы концертны инде ул менә бүгенге кебек күргән кебек аны сөйләп бирергә мөмкин. Илһам абыйның нинди кием киеп чыкканын, нинди җырны башлаган, ничек басып торуларына хәтле әти мине аны бүген күргән кебек сөйләп бирә инде. Ул аның белән горурлана, аның өчен инде зур бәхет. Һәм инде алар шушы концерттан соң Илһам абый белән артистларны кунак итү, сыйлау бар бит инде. Шушы мәҗлестә ул Илһам абыйлар белән бергә бер өстәл артында утырып инде, аларның белән шәйләр ичеп, ашап, һәм инде менә шушы концерттан, шушы аларны инде юлга узыр алдыннан минем әти сөйләшеп торган инде. Менә Илһам абый бүген иртәгә хатыным бәби көтә, менә малай туса сезнең хөрмәткә Илһам дип куйган дип. Менә Худайның рәхмәте, Худай шулай язгандыр инде, мин туганмын һәм инде әти шушы Илһам абый хөрмәтенә исемне кушты. Ул исемне кушкан. Инде ул
менә бала чактан сөйлиләр, Илһам Шакиров, мин теге авылда үтеп китсә, мин аңламыйм да әле, сабый чак бит әле. Уфадан туганнар кайтып төште. Мин инде алар кайтканга шатланып, инде кайдалар эш белән йөргәнмендер, инде кайтып киләм, һәм уларның машинасында музыка яңгырый. Мин инде шул вакытта теге гипноз дип әйтим, нәрсә булган үзем дә аңламыйм бүгенге көндә дә. Шушы машина, аларның машинасы кырынан үтеп барганда капыл туктап калдым һәм ниндидер теге сихри бер көч, сихри бер тәэсир булды. Мин хушлашырга ашыкма дигән җырны Илһам абый җырлый. Баяннар белән аннан китмә җыры. Менә бу концерттан ниндидер язма булганда, шуны алар тыңлап кайтканнар һәм инде шул музыка яңгырый. Мин инде шаккатып дөньямны онытып шушы җырны тыңлап инде теге ниндидер башка упкынга китеп, илаһи иҗат упкынында бөтен дөньямны онытып шунда басып торганды хәтерләйм. Шуннан әти дә шунда инде кайтып төште. Мен әйтәм, әти, бу кем соң бу? Менә шушы инде Илһам абый Шакиров, менә шушы аның хөрмәтенә сиңа исем куштым. Миңа инде монда булса бер 6-7 яшьләр булгандыр инде. Шул тирәдер дип уйлыйм. Менә шуннан бирле минем инде менә шушы Илһам абыйның җырларын ишетеп, аның шушындай тылсымга ия икәнен аңладым һәм инде әтинең электән җыйган пластинкаларын эзләп табып, аларны инде кассеталарга, элек бит инде кассета газдырып бар. Менә шулай хыялланып беттем инде мин. Илһам абыйның кайдан инде интервьюлары, радио булса, гел аны көтеп торасың. Шуннан баш эченә куеп, йоклап китә торган шул язмаларын куеп. Менә шундый Илһам Шакиров, Илһам абый белән бәйләнеш шундый булды инде. Һәм инде Илһам абый дигәндә менә татар җыры конкурсы бар бит инде. Анда жюри рәисе Илһам абый була торган иде. 90 ничәдә барды микән, 97дә микән, 95дә микән. Менә Халит абый Фатихов әзерләп барды инде. Бер генә теләгем бар, бер генә теге гомер теге Илһам абыйны ерактан гына булса да күреп хыялым, шундый аның ерактан гына бер күреп калып булыр микән дигән бер хыялым бар иде. Шул үсмер чактан инде аңа гашык булгач аның иҗатына. Менә Ходай язган булгач Казанга конкурска барырга туры килде. Ул инде жюри рәисе дә булып утыра. Ул хәтле бәхет менә төрлечә була бит. Кемгәдер нинди бәхет менә минем өчен. Менә Илһам абый каршында җырлап басып тору һәм инде конкурста җиңеп тә кайттым әле, беренче премия алып. Һәм инде аның белән менә бер кабинетта сөйләшеп утырып, анда инде безнең мәшһүр җырчыбыз Хайдар абый Бигичев та килеп керде. Алар менә ике бөек шәхес минем каршымда. Менә алар белән сөйләшеп утыру инде минем гомеремдә иң бәхетле минутлар дип әйтер идем. Менә шундый Илһам абый. Бу исем өчен генә түгел, бик күп сорауларга җавап алынды әлеге җавап белән. Дип әйтәсе килә, шу кадәрле матур итеп тасвирлап сөйләдең. Шуннан да шундый бөек илаһи затларның тәэсире нык көчле булганы икәне сизелә. Сирәк барырга туры килә концертларда син булган җирләрдә, ләкин тын калып, хайран булып, мин башка тамашачылар белән бер рәттән үземнең дусларым белән дә карап утырганмын. Хәрәкәтләр, сәхнәдә үзеңне тотышың, менә ул яраклашу түгел, бу яраклашу түгел, ниндидер шул кадәрле зурлау да бар. Илһам аганы шул кадәр аның иҗатына гашык булу, моңын күңелең аша сеңдереп үскәнеңне күрсәтеп, әле менә мин син әйткән җаваплардан шуны тагын да бер тапкыр аешына төшенеп утырам. Аңлап утырам. Чынлап та синдә шундый бармакларны, кулларны, хәтта менә күн авылы көйләрен җырлаганда мин син әле хәтерлим, ничек Илһам ага кебек син кулларны мендереп җибәреп төшереп кырга үзеңә килешеп тора. Юкса Илһам чынлап та искитәрлек матур гына күтәрелештә. Инде үзең әле тапшыру башы алдыннан гына кызыклы гына сөйләшүләр алып киттек синең белән. Өлкән кешеләр кебегрәк итеп сүз тизмәләре әйтеп куясың шундый. Менә синең кайдан да килә икән. Чынлап та синең өлкәннәргә карата ниндидер хөрмәт сизелә, иҗатта өлкән булган бик кешеләргә
карата. Һәм синең гаиләдә дә шундый тәрбия алынган икәне күренеп тора. Мин үзем бит инде сезнең гаиләдә дә булганым бар, күренеп тора шулай. Бер-берсенә шул кадәр шунча бирелеп матур гаиләдә барысы да җырладымы? Әллә син генә шундый җыр юлына киттеңме? Безнең инде менә гаиләдә шул әтидән башласак, әтидән алда безнең менә карт әти Шәйхелзадә карт әти дибез инде, бу әтинең әтисе бик оста гармунчы булган. Ул инде менә тирә-якта дан тоткан гармунчы, аның әле гармуны әлдә исән, ул әле әти аны кызык итеп тә сөйли, аларның менә безнең күрше авыл Сыерышбаш авылында гармун остасы булган эшләүче. Менә алар ул инде кино караган кебек. Без дә киттек шунда, шул гармунчының өенә бардык, шул гармунны алып кайттык, ди, шуна без кайтуга ди, авылда ди бөтен гармунчылар җыелып безне көтеп утырганнар ди, һәм һәрберсе шул гармунны уйнап карау бит инде яңа гармун, теге әле булса инде бер яңа машина кайтса карарлар инде, гармун алып кайту берсе түгел. Бу инде менә теге шын бәйрәм өйдә ди, табын корылган, абзыйлар җыелган, менә кызык итеп сөйли инде шул. Менә карт әти яклап та шулай музыкага тартылу булган. Һәм инде безнең Мәдинә исемле нәнә инде әтинең әнисе була инде, нәнә дип йөртәбез инде безнең якта. Ул бик матур җырлайды. Ул җырлый берсе, аларда теге борынгыдан калган куплетлар, андагы нинди сүзләр, шул хәтле матур, шахта көйләре, арча көйләре. Менә шаккатмалы. Менә шунысы әтиемә бирелгәндер инде, әтием яклап барсы да җырлый белә, матур итеп табыннарда җырлаштыралар. Безнең гаиләдә мин баш бала инде, менә мин инде хәзер артист булып киттем, һәм сеңлекәш Әлфия исемле ул инде Яркәйдә эшли, алар шул ук тормыш иптәше Рафак белән шул ук мәдәният дөньясындалар. Ул өстәл тамакта культура мәдәният агарту. Шуны укып бетте. Инде Илдус инде безнең төпчек малай, ул бүгенге көндә инде тоже бик популяр гына булып килә, ул концертлар алып бара, тамада булып та йөри ул, һәм һәрвакыт аның яңа үзенчә программалар эзли, яңа шуткалар, теге шаярулар, ниләр. Әни инде ул безнең дөнья тоткасы. Әни кеше ул һәрвакытта да балачага өчен кайгырту, иратны ират итә белү, безнең әти һәрвакыт теге сельсовет председателе булып эшли башлады. Бригадир, сельсовет, аннан соң партком да булып, аннан соң колхоз рәисе булып бик күп еллар эшләде. Һәм ул һәрвакыт командировкада. Бөтен дөнья менә безнең әни истендә инде. Ул шул хәтле сабыр күңелле, шул хәтле теге тырыш, ал хатыннарына Ушак сагында, гаилә ушагының сагында булган. Һәрвакыт инде безнең өчен һәрвакыт терәк инде ул. Әти өчен дә терәк, безнең өчен дә терәк. Менә Кайчандыр бәләки генә илһам үскән вакытта ниндидер, хәтта тамашачылар дип әйтәсе килми, ниндидер берәр көйне җырлаганда беренче кул чабучыларын хәтерлисеңме? Кемдер? Төрлечә бит хәтерлиләр җырчылар. Менә мин бәләки чактан хәтерли башласаң, безнең үй тулы артист буладыр. Инде Халит абый Фатиховлар бик күп килә торган, Фән абый Вәли Әхмәтовлар, инде алар һәрвакыт безнең өйдәләр. Менә Башкортстан филармониясеннән бик күп артистлар, Вәли абыйлар була торган иде, Редик абый, Әсхәтдиновлар, хәтта Зөһрә апа белән Хайдар абый да безнең өйдә булды. Менә мин шушы гел артистлар арасында үстем инде. Алар теге концерттан соң безнең өйгә алып килә торган минем әти бер кайчан да теге столовыйга әзерләтмәде ул. Һәрвакыт өйгә кайтарып, менә шулар арасында буталып үстем инде. Минем иң беренче тамашачы кем булды дип әйтим икән мин. Кемдер әйтә бит инде, менә мине хәтерлим, утырышка бастырып йырлатканнар, дип кунакка барганда, яки анда кайгыр бүрәнә башында биләр тезелеп утырганда җырлар. Алай син инде гел артистлар белән кайнагач хәтта хәтерләмисең кайсы җырны. Андый бер булмады. Менә без Әлфия сеңлекәш белән инде үзебез кызык табып, әниләр эштә чакта концерт оештырабыз. Менә шул инде бер-берегезгә тамашачы булгансыз. Мин инде теге баянда да уйнарга өйрәндем. Ул баян теге мин аны күтәреп утырсам була итә. Мин инде астыма теге тезгә куймыйдыр, изәнгә куеп кына үземчә торткалап шунда көй чыгарганмын. Менә шул үзебезнең гастрольләр, имеш тәмимеш, өстәл астына кирип утырсак инде ул безнең автобус була, шуннан соң кайсыдыр өйнең бер почмагы ул сәхнә була. Менә шушы безнең Менә шул иҗат дөньясыннан чыгып, матур гына җырчы булып,
Чынлап та танылу табып, исем шәрифле. Син хәзер күпме әйтәм ул сүздә. Илһам, нишләптер син шул эстрада җырчылары арасыннан опера, балет, классик әсәрләр ягын ныграк сайлагансың кебек тартылу ниндидер соңдан. Ничектер шул якка нәрсәдер этәргеч булган сиңа. Менә монысы ни белән бәйле булды? Бүгенге хезмәтең дә шуның белән бәйле. Шуңа күрә инде тукталып алыйк әле бу турыда. Менә эстрада бу ничек дип әйтим икән? Без менә авылда туып үстек бит инде, авылда шушы үзебезнең халык җырлары, үзебезнең менә мәктәптә мин бит 3нче класс баласы идем, мин беренче тапкыр җырлый башлаганда. Аны нәрсәдән килеп чыккан үзем дә аңламадым. Бәлки инде укытучылар уйлагандыр, моның әтисе матур җырлагач, бәлки малай да җырлыйдыр дип миңа Комбураны дигән татар халык җыры бирделәр. Мин инде аны ярый өйрәндем дә җырладым. Бәлки ул матур килеп чыккандыр, мин аны хәзер хәтерләмим. Ошагандыр инде. Районга хәтле бардык әле без. Теге Чакмаш районына барып җырлау ул вакытта ул инде бик зур бер вакыйга була торган иде. 3нче класс баласы инде үзенең мәктәпне теге мәктәп исеменнән анда бит берничә номер гына сөйләнеп алына. Менә шуның өчен горурланып та йөргән чакларым бар иде. Менә шулай халык җырлары, эстрада җырлары бик күп җырлап йөрдем мин. Менә сәнгать училищесына кергәнче дә Фәдис абыйның җырларын бик күп җырлый, ул минем өчен кумир иде тоже. Фәдис абыйлар менә безнең авылларга концерт белән килә, аның сам беренче генә чыккан вакыты аппак күлмәк җиңен сызганып чыгып, сарманы сузый берде. Мин шаккатып әйтәм, җырлый дип. Менә Фәдис абыйга шуннан мин зур хөрмәт белән бик зур теге үземнең кумир итеп, хәтта аның репертуарыннан җырлар менә авылда концертларда җырлап йөридем әле. Безнең бит тавышлар якын, тенор белән тенор. Менә шундый эстрада җырчысы булырмын дип та йөргәнмендер. Шуннан укырга кирдем бит инде, сәнгать училищесына укырга килдек. Монда инде бик зур рәхмәтле менә Зөлфия Шакирова, Зөлфия апага, инде ул мине үзенең укытучысы Фәрзәнә Фаткулова Сагитовага тәкъдим итеп, инде мин шул аның кул астында укыдым. Минем өчен бик зур теге урысча әйткәндә перелом булды инде ул. Чөнки без өйрәнгән уже авылда, без инде популяр, тегендә дә беләләр, монда да беләләр, тегендә дә чакыралар. Монда килдек, хәзер башка төрле бөтенләй бердә. Ноталар ярый инде асын өйрәнергә кирәк. Һәм инде классик тавыш кую, классик әсәр. Мин инде аптырыйсың инде, бу ничек буласың? Минем бит тавышта бар. Җәйлеп рәхәтләнеп гармунга йөрламагачтын ничек була? Мин бит җырлыйм дисең инде. Ул әле кайбер чакта теге урыс әсәрләрен җырлаганда мелизматикалар кушылып китә. Аны утырып көләдер каны. Шундый чаклар да булды. Ну, шуннан укый торгач, ничектер шул сәнгатькә тартыласың. Шуннан күпмедер менә классик бөек җырчылар, Паваротти, Лемешевларның сәнгатенә колак салдым бит инде, аларны бик тыңлый башладым. Үзенчә бер тәэсир итте. Шуннан соң укый инде училищены биткәч, бәлки филармониягә барырмындыр дип йөргән чаклар. Шуннан Фәрзәнә Фаткулова инде әйдә, теге высшее учебное заведение кирәк бит, институтка укырга кер, мин дә анда укытам, минем кул астында куй. Мин дә киттем укырга Академия искусствосында, анда шул классик әсәрләрне инде тирәнрәк карыйсың бит инде, анда уже программада башка төрле. Шуннан укыйсың инде ничектер теге үзебезнең канда булган. Үзе сине шул хезмәтнең төп юлында шул сайларга үзе үк мәҗбүр итеп этәргеч булып куйган иде менә бу классик яклап синең тартылу. Шулай бит. Ул бит менә теге килеп чыкмаса ярый булмады инде дирин дә укуыңны ташлап пишеп китерин. Бу ничектер килеп чыга, теге җырлап карыйсың, килеп чыга, теге оценкаларда яхшы гына куя башладылар, мактый да башладылар. Шуннан күңел үсә торгач, шул направление белән, шул юнәлештә барасың. Эштәге халәтеңдә булган инде ул табигатьтән дә синдә бар, күренеп тора басып. Синең алар ана шуны ачып бик дөрес итеп аша гына белүләре яхшы булган. Ул инде теге безнең канда булган үзебезнең татар башкорт халык җырлары, алар бер кайда китми. Алар бездә уже теге генетик уровеньда. Бер кайда китми дигәндә, бер кайда китә дигәнне дә бәйләп куясы килә. Кайчандыр концертларда ешрак күрә башладык.
Моңа сөенә башладык. Бик халык матур итеп шаулап, куллар чабып сине каршылап башладылар. Мондый җырлар һәм башка авторлар, хәтта үзең теләгән авторларның алып, әйтергә кирәгендә җырларын җырлап, концертларда күбрәк катнаша башлап, син якын айдың халыкка бер заманны, төп һөнәрең, төп шул классик якта булган яктан. Шуннан соң инде сөенеп өлгерә алмадык, син тагын китештә булдың. Сәхнәдә икенче төрле булып, бушрак булып калды синнән соң сәхнә. Халык бик менә кемнәрне тыңлап, үрнәк, менә күчергечләр итеп яшьләргә күрсәтеп Илһам Валиевлар кебек җырларга кирәк дигән төшенчәләр яңгырый башлады. Һәм син шул вакытта нишләптер кискен бурылыш алып, читкә дә китеп эшләп алдың түгелме, Илһам? Ниндидер үсеш үзем өчен дә кирәк. Мин инде хәзер опера сәнгатендә, опера театрында мин солист булып эшли башладым инде. Һәм инде берничә дип әйтергә кирәк инде яхшы гына килеп чыккан партияларым да бар инде, үз театрның партияларына. Миңа инде бик зур ярдәм итте менә Марат Магафурович Хисматуллин, бу безнең Магафур агайның улы. Ул безнең театрда режиссер булып та укытты, ул эшләде инде, мине сәнгать академиясендә укыганда ук әзерләде опера җырчысына. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен. Менә шушы Уфада эшләү дәверендә ниндидер үземнең мөмкинчелекләрне күрәм, ачы бетерергә Уфа театрында ничектер миңа таррак кебек, кысалары таррак кебек. Чөнки нишләптер анда театрның да бик үсеше әллә ни югы гел бер урында торган кебек вакыт иде. Шуннан соң инде уйлана башлыйсың, эзләнә башлыйсың, вакыт үтә бит, бәлки башка җиргә дә тыңлалып карарга микән әллә дип. Шуннан соң менә Екатеринбург театрында инде безнең Уфада эшләп киткән Андрей Геннадьевич Шишкин директор, Уфада директор булып киткән иде. Ул инде әйдә безгә эшкә кил. Тәкъдим ясады. Тәкъдим ясады. Син Уфа белән Уфада калып тор. Минем театрда Екатеринбургта, тик урысча әйткәндә, на полставки, ярты ставкага эшләп йөрисең. Ошап китсә, яши күз күрер. Шуннан мин инде анда барып килеп йөрдем, эшләп. Шуннан бик кызыклы миңа үзенә тарта башлады, чөнки Екатеринбург театры ул бик көчле театр, ул Россия күләмендә дә көчле театрлардан санала. Менә шуңа ниндидер үзенә тарта башлаганы сизәм, ничектер анда яңа рольләр, яңа партиялар башкарырга да дуслар килеп чыкты, бик күп менә коллектив Екатеринбургның бик җылы кабул итте. Ул бит һәр җирдә дә алай булмый. Чит кеше килсә, чит җирдән килсә, ничектер теге бик тиз мөнәсәбәт табып булмый. Мин инде барып кирдем, алар мине үзләренеке кебек кабул иттеләр. Шул хәтле рәхәт булды. Аннан ары инде кабат үзебезгә кайту, ни беләндер сәбәп булдымы? Инде нукта куеп. Юк инде Илһам, үзебезгә кайтасың да, менә шул үзебезнең опера балет театры, синең өчен үзебезнең сәхнәләр, синең халәтең, торышың, иҗатыңның дип үзеңә син ниндидер карар кылдыңмы? Менә нидә Екатеринбургта мин бик озак йөрдем. Озак дип саныйм инде. Ул 6-7 елга якын. Байтак гомер инде. Байтак гомер. Менә семьяңны күчер дип Екатеринбургка чакырдылар, семьяң белән кил дип. Нишләптер менә семьяны күчерәсе килмәде. Безнең менә үзебезнең балалар беренчедән хәзер бөтен дөньяны кубарып алып китүе дә җайсыз. Беренчедән, икенчедән хәзер телне онытып бетерделәр, чөнки анда татар башкорт мәктәпләре юк, аралашуда әзәйри. Шуннан өченчедән нишләптер менә җан тартмый, күңел тартмый торган җак була бит. Ул ничектер барып кайту рәхәт, ничектер шунда урнашу өчен ничектер менә күңел ятмый шул якка, ятмады. Мин инде аны Екатеринбургта әйткәнем дә бар. Яратмыйм, вот не люблю я ваш город. Ага, үпкәләп тәптәләр инде. Мин дә аны теге не люблю дигәнем, теге бөтенләй яратмыйм, күңел тартмау дигәнне генә аңлатасым килә. Анда минем бик күп менә үземнең тамашачыларым бик күп. Бүген дә язалар, нишләп килмисез, нишләп кайтып киттегез дип бик, чөнки анда менә тамашачы Екатеринбург театрында бик зур традиция, 100 елдан артык. Әмма сине тизрәк туган як
алып кайтасы килү теләге бик көчле миндә. Һәм кайтып бүгенге көнне син үземне таптым һәм менә минем шунда инде урыным һәм Алла бирсә соңга кадәр дигән уй менә шунда җөпләндеме синдә? Менә кайтуның сәбәбе, кире кайтуның сәбәбе өчен дөресен әйткәндә арытты. Ике арада йөреп. Ике арада йөреп. Гаилә Уфада, балалар үсә, 3 бала. Әле менә аларның теге урысча әйткәндә переходный возрастлары. Мин өйдә юк күп вакытта. Ярый хәзер телефон, интернет челтәрләре сөйләш була. 15-20 көн мин өйдә юк. Менә балалар дигәндә туктап китик әле әйтергә кирәк Илһамны. Бик яшь кенә күренсә дә 3 бала әтисе Илһам. Шулай бит. Һәм инде җырлый торган бәбиләр үсеп килә микән бер артлы җырлап тора. Җырлыйлар. Минем өйдә үзенә күрә бер консерватория. Безнең Зөһрә укый инде сәнгать училищесын бетте дә, сәнгать академиясына вокал бүлегендә укый. Искәндәр хәзер абыйсы бит инде менә элек тамырда йөридер. Абыйсы инде тамыр возрастыннан теге үтеп пенсияга чыккач. Хәзер энекәше Искәндәр килде бит инде аның. Менә үй толы музыка безнең, анда кайтып керсәң, берсе җырлый, берсе фортепиано утыра, алар көне буе, төне буе утырга мөмкин, алар ниндидер запислар, язмалар карыйлар, ниндидер опералар карыйлар, алар шул фанатичный, аларның музыка укыйлар. Менә шундый үзенә күрә бер. Димәк әле алда Валиевлар гаиләсеннән яңа сәләтләр күрәчәкбез, Алла бирсә. Һәм менә инде гаиләгә кагылгач әлбәттә Ләйсән турында берникадәр сөйләп үтми мөмкин түгел. Кайларгадыр китеп, авылда кызлар сатып йөреп, шәһәрләргә китеп, тагын укыган вакытта кызлар күреп, аннан тагын кызлар тагын кая китеп, эш буенча китеп тә алыштырып торганнар бит инде. Егетләрнең бит инде яшь чакта шулайрак. Илһамның бик ул кадәрле вакыты булмады микән, теләге булмады микән, күрше кызына гына өйләнеп куйган, күрше авыл кызына, Ләйсәнгә. Шуңа күрә бик ул кадәрлек теге алҗып, ялкып кызлар артыннан чабып тормаган соңдыр. Шулаймы? Ничегрәк булды сезнең очрашу? Беренчедән Ләйсән җырлыймы дип сорарга теләкләре бар иде телевизор караучыларның. Ләйсән җырлый ул, сәхнәдә генә җырламый, аның теге үзенә күрә генә тавышы, үзенә күрә генә моңы бар. Ул аның теге җырчы хатыны булып миндә җырлыйм дигән максаты юк. Әтиң белән әниң үрнәге килеп баса күз алдына шулай. Ул инде җырчы хатыны булып син әтиң урынында, Ләйсән әниң урынында булыбрак китеп бара тормыш. Менә әлеге дә баягы сәхнә безне таныштырды Ләйсән белән. Менә мәктәп елларында укыган чакта урысча әйтәм инде художественная самодеятельность дигән бик көчле ул вакытларда. Мәктәпләр аерым үткәрәдер, аннан соң колхозниклар аерым үтәдер. Ул инде бию коллективында йөридер, һәм инде теге ансамбль белән җырлаулар бар, менә шунда да җырлаштырадыр, мандолинда уйный, теге кайда ни бар, ансамбльдә кирәкме, биюдә кирәкме, шунда катнашып йөрде. Мин инде үзем дә җырлыйдыр, баянча компаниатор булып та торадыр. Алар инде күрше авыл булгач инде без аларны инде төнгә калына бит инде репетиция. Күрше авылга озатып куябыз дип дуслар чагына озатыша башладык. Менә шул вакыттан инде озатыша торгач дуслык булды, шуннан соң шул дуслык тора инде мәхәббәткә әйләнде. Хисләр тугач менә бик озак йөрдек инде без. Мин хәзер хәтерләмим дә, мин дә армия сафларынан укып йөреп кайткач өйләндек. Менә шундый Ләйсән инде ул аларның менә гаиләсендә дә һәм мин гомумән аны дөрес дип тә саныйм инде. Менә мөселман гаиләләрендә иратны югары куя белү, ничектер культ мужчины дип әйтергә кирәк. Бу инде теге иратны югары кую, тиран булсын дип әйтмим. Андый гаиләләр дә бар теге ират әйткән шул. Бу андый мәсьәлә дә түгел. Бу иратны югары итә белү, аңа хөрмәт белән карау һәм инде балаларны да менә әтигез кайта, әтигез нәрсә әйтә, әтигездән сорарга кирәк. Менә шундый тәрбия белән үскән алар үзләре дә, аларның гаиләләре дә. Һәм инде менә аның шу сыйфатлары бүгенге көндә дә менә бик зур роль башкара. Мин инде
Рәйсәнең туганнарына, әниләренә бик зур рәхмәтлемен. Шундый акыллы, шундый русча әйткәндә мудрый булуда, мудрость ничек буласын аны? Акыл. Акыл иясе, акыл булуда бик мөһим. Ул инде һәр вакыт саклап торучы кебек әйме. Менә мин бит инде күпме йөрдек инде Екатеринбург Уфа арасында. Мин гел төнне рульдә төнге саат 10-да чыгып китәм, иртәнге 6-га хәтле ул йокламый көтә инде. Хәзер мин инде мәйтәм шалтыратышып юлда һәр вакыт шалтыратышабыз. Менә шундый матур гаиләләр, ләкин бит ир җырчы, тормыш иптәше. Ул сәхнәдә, кеше күзендә. Аңа бик күп кызлар карый. Әле ул Екатеринбургта ераграк та араларга кирип карарга теләк белдерүчеләр булдымы, юкмы? Һәм шулай көнләшүләр булдымы арагызда? Ул ниндидер көнләшүләр ансыз булмый. Сез дөрес әйтәсез, без инде артист булгач инде ул безгә бик күп игътибар күп. Ул менә безнең ничектер туры килде шулай. Минем аралашкан хатын-кыз артистлар, партнерлар без сәхнәдә инде нәрсә генә кыйламыйбыз, кочаклашабыз, үбешәбез дигәндәй. Менә шул партнерлар белән безнең дуслык бар, гаилә дуслыгы. Алар белән лисен дә аралаша, алар берсе белән шалтыратып сөйләшәләр. Менә ничектер теге Ходай саклагандыр, теге бик зур ыгы-зыгы чыкканы булмады. Үзеңнең дә тәртип ягы әйбәт булган дигән сүз инде ул менә күренеп тора, тыйнаклык бит синдә өстенлек итә. Мөгаен да гомумән тормышта син рус телендә әйтсәк однолюбма, бер кешене генә ярата торган була бит инде. Бары теге җилфер җилгә искән дигән кебек хисләр таратып йөрүчеләр. Үзеңнең инде кайсы якка, кайсы тарафтагы сына якынрак кеше дип уйлыйсың? Бей, однолюб буладыр инде хәзер ничә ел яшәгәч. Ну, Аларча бит озак дуслашып йөргәнсез. Мин шуннан чыгып та сиңа шул нәүбәттән сорауны бирәм. Менә артист тормышы төрлечә инде. Без инде теге күп вакыт читтә йөрү, анда бит инде ират өчен теге ишектән чыгып китте. Бик теләгең булса, җигет диләр бит шуны. Капкая булган. Менә нәрсәсен генә әйтеп үтәргә була. Монсы инде яшерен батырын түгел, менә ниндидер образ эшләгәндә, менә хатын без спектакльләрдә бит инде анда гашыйк булу, ниндидер теге мәхәббәт темасы тенор булгач инде гел мәхәббәт темасы, гел хатын-кызга гашыйк, гел хатын-кыз белән аралашу минем. Шулай тенор, бу природа, табигать шулай. Ниндидер образ эшләгәндә шундый чаклар була. Ниндидер теге русча әйткәндә легкая влюбленность, теге симпатия дип әйтик инде, симпатия булса дөресрәк була. Менә шундый чаклар була, ансыз булмый сәхнәдә. Ул менә тамашачы ышанырлык итеп роль килеп чыксын өчен үзең ышанып куймыйчы гына. Менә мондый очраклар була. Аны мин яшермим дә, чөнки теге аны симпатия, аны бер-береңә теге ошамаган кеше белән сәхнәдә роль эшләүе бик авыр. Менә аның шушы бик ишенә кирип китми генә, шушы рамкаларда калып кына, әле Аллага шөкер алай. Акылыңны алга чыгарып кына, хисләреңне җүгәнләп кенә, дилбегә дә тотып кына. Шундый егетләргә шаптырасың инде син. Һәм әйтәсе килә, Илһам, кызыклы сорауларында көтәләр бит безнең телевизор караучылар. Сине нәрсә чыгырдан чыгара ала? Кызып китүчән дә түгелсең. Димәк, юк, танышма. Юк, мин кызсам, нык кызам, аннан туктап. Әнә шуны кыза торган чагын әйтәм инде мин. Туктатуы бик сирәктер ул. Бик авыр була. Бик җитди мәсьәләгә кагылышлы кызу була. Шулай бик сирәк. Алла сакласын инде ул андай очракларга. Мин эштә бик бәхәсләшергә, минем менә бер ул яхшы сыйфаттырмы, бәлки яхшы да түгелдер. Русча әйткәндә правдолюб. Мин менә эшкә кагылышлы булса, турысын сөйләргә яратам, кайчак ул бәлки миңа кымачаулаган чаклар да буладыр. Кайчак теге менә без бит заводта эшләмибез инде. Безнең театр ул шундый творческий процесс, анда күп вакыт. Менә күп вакыт менә күңелгә ошамаган чак булса инде, мин бит сәхнәдә роль эшлисең икән, син сәхнәдә исходный материал, ул артист
сине карыйлар. Менә син шушы вакытта тамашачы алдында син җавап бирәсең. Режиссердан да сорамыйлар, синнән сорыйлар. Шуның өчен кайчакны була менә бәхәсләшкән чаклар режиссерлар белән, дирижерлар белән. Кызып киткән чаклар Була, отсыз миңа инде аны күп кешеләр әйтә, син нишләп шулай әйтәсең? Ул бит режиссер, ул бит Гомумән син дирижер. тормышта дөрестлек яратучанрак кешедер, шулаймы? Дөрестлек өчен намус дигән әйберләр бар бит, менә төшенчәләр Безнең чыгышы. әти шундай булды. Менә ул коммунист, әлеге көндә дә ул коммунист. Аны менә берничектә аның менә башына кирип калган шул мине идеологияны мин инде теге коммунист дигәч инде аны яхшы мәгънәдә әйтәм. Ул теге мин теге политикага кирмәгән әйтәм. Менә ул элеккечә шушы тормышны әлеге дә шулай бар кебек сымак итеп яши ул. Менә алдаша белми, гел турысан, менә ул ничә еллар председатель булып эшләде. Безнең әле яшәгән йорт, ул колхоз йорты. Ул үзенә өйдә салып кирмәде. Менә ышансагыз ышанмаса барып карагыз. Бер карасаң Мәсәлән, яхшы дип әйтергә була. Кайсы колхоз рәисе үзенә өй салып кирми? Тәрбия ягына. Икенче карасаң бу дөрестә түгел килеп чыга шулай. Менә шулай эшләгән инде ничә еллар буена. Кешенең дип әйтер, кеше ул үзенә булмаса булмый, кешегә һәр вакыт ярдәмче аны әле бу көндә дә менә авыл халкы безнең Фәһим бу заманында менә шушылы яшәгән чаклар бар иде, менә без бу әйберләрне бушка аладыр, Фәһим аны үзе китертәдер, менә шулай дип аны һәр вакыт искә алалар. Җитди мәсьәләнең кайсысына калсак та син бик дөрес итеп, матур итеп җавап бирәсең. Менә синең өчен нәрсә кызык дөньяда? Мен сине нәрсә көлдерә ала, мәсәлән, нәрсә сине елмайта ала. Чынлап та җитдисең син, бу сыйфат тәрбиядән дә килә. Хулыкың белән дә шулай икән күреп тора. Менә әле елмаеп җибәрдең студиябызга, кара ничек нур таралды. Шуңа күрә инде кызык мәзәк, бәлки шул искә төшерер өчен ниндидер артист тормышыннан бер-ике кызык мәзәк мисалларын сөйләп ишеттерсәң, шулай ук кызыклы булыр иде телевизор караучыларыбызга. Кызыклар бездә. Берәр казуслар дип әйтсәк. Әллә инде ул казус булса ул бик көлкілі булмый инде ул казус булса ул теге тешеңне кысып түзгән чакларда булар. Ул көлкілі вакытлар аны ниядер бер дә хәтердә дә калмый нишләптер. Инде без менә Аруна Фән Вәлиәхмәт Фәнәви белән Казан якларында йөрергә туры килгән иде. Бер 10 ел элекләр инде миңа Фәнәвигә бик зур рәхмәтлемен. Ул инде мине шул Татарстан тамашачысына да күрсәтте. Татарстанда бик күп теге Яшәрен Батыр түгел абзыйларга да күрсәтте. Анда инде без барып керсәк, ой Илһам син килдеңме? Менә шулай. Менә мөнәсәбәт икенче була торган иде. Фәнәви шул яклап миңа бик зур ярдәм итте. Менә Фәнәви да аңардагы кызыкларны белсәгез, менә Оны шакырганда сөйләтерсез димәкче буласыз. Менә шуны сез мине аңладыгыз. Менә аңардагы кызыклар любой темага, любой артистның тормышында нинди кызык булган барчасын ул энциклопедия кебек. Менә үзе килгәндә Илһам турында сөйләде. Ул аның белән юлда йөргәндә эшләре артып бетә күлеп, инде авызларын җыеп булмый, кайчакны юл кырыена туктап торып, күлеп туйганчы күлеп, 5 ел буе мин дә тыңлап йөрдем аны. Илһам. Димәк, кызык мәсьәләләрдә ул хәбәр юк, кызыксындырмый сине. Димәк, юктан гына көлүләр, юктан гына кызыклар ул хәбәр тормышта синең өчен әһәмиятле түгел. Шулай дип аңладым. Шулай дип аңларга буладыр инде буны. Буладыр, үткенче булып китәдер, әйме? Менә истә калмый, көләсең инде кайчакны бала чага кайчакта үскән чакта бик кызыклар килеп чыга бит. Нәрсәдер әйтеп куя ул бала чага. Улыларча сөйләшеп яша. Инде ул теге русча әйткәндә бытовой Менә син димәк шундый кешеләргә ошашсың. Димәк, бер анекдот сөйлә дисәң дә сөйләми торган кеше. Менә юк инде. Белмим дә мин. Менә шуны әйтәм. Шуңа күрә мин сиңа шуны истә калдырырга берсенә сөйләрме дип шуны уйлап утырасың. 1-2 сәгать үтте, мин исемдә калмый бу нәрсә инде, белмим. Илһам, тамашачыларыбызга менә аларның сусыннарын баса торганы шунсы, нишләп үзенең концертларын, шәхси концертларын эшләмәй икән сәхнәләрдә сагынабыз, җырларын яратабыз диючеләр минем иманым камил чынлап та күп. Бардыр, ансын миннән дә сорыйлар, менә концертларга калганда әлеге дә баягы минем менә шушы театрда эшләвемә бик бәйле, мин инде анда атнасына 1-2 спектакль булды, бу инде минем өчен
концерт кебек бит инде менә. Минем өчен теге мохтаҗлыгым да юк ул хәтле концертчыларга дип. Шулай да менә үзебезнең татарча, башкортча концертлар эшлисе килә, җырлар да бар, элекке җырларында яңартып җырлыйсы килә, яңа әсәрләр дә бар. Уфада эшләү минем өчен бик авыр. Менә мин Казанда бер ел элек эшләдек, аны инде миңа бик зур ярдәм итте Рифат Фаттахов, бу инде Вагапов фестиваленең директоры, фондының директоры. Ул инде Илһам, әйдә синең концертны эшлик әле Казанда дип тәкъдим ясады да, мин инде Рифат абый, мин бит Казанда булам, шул елына бер 5 тапкыр, 5-6 тапкыр гына булам. Теге бер җыр җырлап, 2 җыр җырлап киткәндә генә тамашачы мине ничек кабул итәр икән дип. Син ди миңа ышан, мин ди юкка гына әйтмим аны ди. Сиңа спрос бар, русча әйткәндә. Сине көтәләр Казанда. Илһам, телевизор караучыларыбызның сораулары бар. Беренчесен тыңлыйк әле. Илһам, җырчы булмасаң, кем булыр идең? Мин бәлки шофер булыр идем. Машина йөртүче. Теге шәһәрдә генә түгел, бәлки менә ерак юлларга йөрүче дальнобойщиклар диләр, шуның кебек. Мин ничектер шушы юл йөрүне яратам, машинада йөрүне яратам. Минем өчен ничектер авырлык китерми. Романтикасы да бардыр шунда. Үзенә күрә романтикасы да бар. Шуңа күрә бәлки шофер булыр идем. Тагын да бер тыңлаучыларыбызның соравына колак салабы дигәле. Хан брат, bütün хыялларыңда тормышка аштымы синең? Җырлавың канычта бик шәп җырлыйсың. Ну хыялларың ничек? Һәр кешенең бар инде ул. Ул 80 яшьлегендә дә бардыр, 30 яшьлегендә дә бардыр. Менә минем инде хыяллар шул менә шушы сәнгать өлкәсендә инде театрларга кагылышлы булса, Мәскәү театрларында җырлыйсы килә, Петербург театрларында, зур театрларда җырлыйсы килә. Менә шушы минем бүгенге көндә зур хыялым. Тормышка ашмады дип әйтәм, мин анда җырладым, юллы театрларда. Менә киләчәктә алар белән элемтәне тагын да яңартырга иде, һәм алар белән элемтәдә торырга дигән хыялым шушы. Yana bir сорау бирүчебез бар. Илһам, экранда бик яшь күренәсең. Картлыгыңны ничек күз алдыңа китерәсең икән, Картлык инде ул һәрбер кешенекедә бер төрлерәктер дип уйлыйм инде. Ул инде менә миңа калса шул авылдамы, шунда шәһәр читендәме бер күңелгә ятышлыгына бик мөләем генә үй салып кереп, шунда инде бала-чагаларың, оныкларың сиңа кунакка килеп, шуларны күреп шатланып, аларның үскәннәрен күрергә язсын дигән кебек шул инде бөтен картлыкта. Мин төрле яклап кирип карадым синең күңелеңә, Илһам. Ләкин җавапның иң матурын аласы килә, барыбер да без синнән концертлар көтәбез. Бердә һич югында башка концертларда чыгышларың үзгә булып, үзенчә булып, бизәлеш булып китәр иде. Чынында синең моңың беркемдә дә кабатланмый торган моң. Мин тапшыруга чакырганны гына әйтмим, ул үзенчәлекле һәм үзенә генә хас, үзеңне сәхнәләрдә тотышың белән, килеш-килбәтең белән дә халыкка бик якынсың син. Концертлар дигәндә 24 ноябрьдә Казанда минем концертым була. Бу инде симфоник оркестр белән татар башкорт әсәрләреннән торган концерт була. Бәлки Уфада яшәүчеләр Казанда буласыз икән, килегез концертка. Бик матур программа әзерләп торабыз. Менә шул. Тапшыруыбызның ахырында вакыт бүлеп килгәнеңә зур рәхмәтләр әйтәсебез килә һәм җырларыңны, моңнарыңны тагын да яңалардан яңа тыңларга мөмкинлекләр безгә бирерсең. Без дә көтеп калырбыз дип ышандырасы килә. Нинди теләкләр әйтеп калдырыр идең үзеңнең шушы моңыңа гашыйк җаннарга? Инде бүгенге көндә иң зур борчылдырган, иң күңелне кырган менә безнең гомумән җир шарындагы менә бик күп тавыш ыгызыгы кыл өстендә торган кебек замана җитте. Инде исән генә булыйк, инде зур сугышлар чыкмасын дип кенә теләр идем, һәм инде дөньялар имин булсын дип кенә теләргә кирәк, һәм инде изге дугада калыйк, хөрмәтле тамашачылар.
язмышка язылып та укылмаган китап булып киштәләрдә сакланмасак иде. Тамашачыларга да шундый теләкләрдә каласым килә. Һәм инде үзеңнең моңны яраткан җаннарның язмышларына якын булып хәлләрен аңларлык, синең моңлы тавышларың тукталышсыз булсын, бер эзлексез булсын илһам. Шундый теләкләрдә каласы килә. Сандугачлар да сайрап торган моңны чакмагыш тарафларыннан еракларга ишеттерәсе килә. Еракларга җаннарны даваларга, күңелләрне ялкынсындырып, ымсындырып яшәтәсе килү теләгендә калыйк бергә. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы кунагы Илһам Валиев белән очраштыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр